мәдрәсәләрнең тарихы аерым бер бинаныкы гына булмыйча, тулаем халык язмышын чагылдыра. Хәзерге Татарстанның Буа мәдрәсәсе дә татар-мөселман мәгариф үсешенең бер гәүдәләнеше дисәк ялгыш булмас. 1805 елда ачылган, Совет власты елларында эше туктатылган, 1997 елда кабат дини сабак бирелә башлаган әлеге гыйлем үзәгенең 2 гасырлык вакыт аралыгында татарның нәрсә югалтканлыгын һәм нәрсә торгызганлыгын ачык күрсәтә. Bizning madrasamiz 1805 yildan beri ishlab keladi. Bu men arxivning dokumentlari. Hammaning birinchi yetakchilari Abdulvahid Hazrat, ondan so'ng Abdurahmon Hazrat 52-yilga qadar, ondan so'ng Abdul Nasir Hazrat 52-yildan 86-yilga qadar bu Hazrat bek alim kishi bo'la. Uning hattoki qizi, Zuhra ismli qizi Shabji Marjanida Kiyevda bo'la, xotining xotini bo'la. Шулай ук 86 елдан соң Нургали Хазрат Хасанов җитәкчелек итә. Шулай ук танылган галим кеше була революция кадәрге. Анардан соң Гаяздин Хазрат Хасанов һәм инде мәдрәсә 19 елны ябыла. Совет чорында мәдрәсә эшләми. Революция кадәрге чорында мәдрәсәбездә 500-гә якын укучы укыган 1913 елны һәм бирдә инде бик күп имамнар, хәзрәтләр бу төбәкнең укып чыккан. Biz күрә алабыз бирдә укып чыккан танылган хәзрәтләрне, имамнарны, фән һәм мәдәният эшлекләрен. Булар арасында иң танылганнары ул безнең язучыбыз, депутат, җәмәгать эшлеклесе, дин эшлеклесе Хади Атласи, аннан соң Фатих Муртазин, бу Самараның танылган имамы, Иктисад дигән журнал чыгарган, бик уникаль журнал булган ул. Аннан соң бирдә без күрәбез Абдурахман Таһирҗанов һәм Баки Хаидов, булар профессорлар. Профессор Петербургтагы, Ленинград университеты профессор һәм Ташкент университеты профессоры. Зариф Башири, Касим Биккулов, Ибрахим Биккулов, булар дин эшлекләре, җәмәгать эшлекләре. Булар мәдрәсәне тәмамлаган кешеләр. Тәмамлаган кешеләр, бирдә укыган кешеләр һәм революция кадәр динебезгә, халкыбызга күп файда китергән шәхесләр инде. Алар да менә шушы сурәттәге малай шәкертләр кебек булгандыр һәм келәмсез идәннәрдә утырып сабак үзләштергәннәрдер. 1805 елда ачылган мәдрәсә революциягә кадәр Сембер губерниясендә атаклы уку йорты булган. Күп төрле дини сабаклардан тыш биредә физика, алгебра, география, тарих һәм башка фәннәр өйрәтелгән, телләр үзләштерелгән. Шулай төрле фәннәр укытылган мәдрәсә ачылыр өчен бу җиргә мөселманнарның кинәт килеп урнашуы гына җитми. Моның өчен вакыт һәм җирлек кирәк. Димәк, Буа төбәгендә мөселманнар күп гасырлар элек яшәгән. Гәрчә замананың алдынгы мәгълүмат чыганагы интернет биредә кардәшләребезнең 19 гасырда гына күпләп тора башлауларына ишарәләсә дә. 97 елдан бирле мәдрәсә эшләп килә, беренче җитәкчесе Ансар хәзрәт, 2008-дән Абдуров хәзрәт, 12 елдан безгә Аллаһ Тәгалә хезмәт итәргә насыйп итте. Хәзергә шәкертләребез танылган имамнар, хәзрәтләр төрле шәһәрләрдә эшләр, алар бүгенге көндә. Яңарышына 20 елда узмыйча халык арасында инде дәрәҗәле дин әһелләре әзерләнүе күп нәрсә турында сөйли. Биредә уку һәм укыту теләге елдан-ел көчәеп, сыйфаты артып, алдагы буыннарның дугалары белән ныгытылып, мул уңыш бирә. Шул рәвешле мәдрәсә үзенең борынгыдагы гыйлем үзәге дигән исемен торгызу юлында. Димәк, инде мәдрәсә бар икән, димәк, мәдрәсәдә инде кешеләр, яшьләр, инде безнең бик каты күп йөри, балалар бик каты күп йөри. Хәзер инде тагын планнар бар, инде киләчәктә тагын бер бинаны ясап, инде балалар белән эшләү үзәге шундый берне ачырга дип планнарыбыз бар. Аннан соң инде менә безнең имамнарга да бик яхшы, имамнар инде безнең авылдагы имамнар килеп, монда мәдрәсәдә 3 ел укып, мәдрәсәдән диплом алып чыгалар. Безгә дә җиңел инде имамнар инде белемле имамлар булгач. Аннан соң безнең мәдрәсә була торып инде безнең бөтен мөхтәсибәт чаралары да инде бөтен мероприятиялар инде безнең мәдрәсәдә уза, бик уңайлы бина. Шуның белән инде гыйлем бирүче, белем алучы бик уңайлы без мәдрәсәбезнең бик шатланабыз шунларга, алхамдулилlah. Авыл мәхәлләләре турында сөйләгәндә еш кына аларның имамсыз интегүен искә алабыз. Әлеге проблеманың шешелеш юлы итеп авылларга дини белемле яшь егетләрне кайтару тәкъдим ителә. Буа районы мөселманнары исә моны башкача шишкән. Авыл имамнарын алар үзләрендә укыта, ягъни урта һөнәри дини белем бирү Буа мәдрәсәсендә. Тәҗрибәле дин эшлеклеләре дә белемнәрен биредә ныгыта. Димәк, Буа районының берәр авылында карт хәзрәт имамлык итә икән, ул без гадәтләнгәнчә бу эшкә башка кеше юклыктан гына алынган булмаячак. والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. Yani bunda inde Allah Teala'nın peygamberlerden biz bulmuyoruz. La nufariku beyne ahadin min rusulih.
Буа районының төрле почмакларынан җыелган мәхәллә җитәкчеләре көн дәвамында мәдрәсәдә сабак үзләштерә. Дәресләр формасындагы очрашу моңарчы ишетелмәгәнне белергә, белгәнне ныгытырга һәм халыктан җыеп килгән сорауларга җавап алырга менә дигән форсат. Хәзрәтләр аңа нык ябышкан. Безнең авылыбызда 200-дән артык хуҗалык яши. Аллага шөкер. Эшлибез. Балалар туа үлүчеләргә караганда күбрәк, Аллага шөкер. Дин ягына килгәндә, әлхәмдүлилләh шөкер, мәчетләребез эшли, халык йөри мәчеткә. Дини гыйлемнәр бирәбез. Үзебезнең мәктәсип тарафыннан да укуларны оештыралар, Аллага шөкер. Безгә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, туганнан алып, үлгәнчә хәтлек гыйлем алыгыз дигән. Шуның белән дә иншаллаһ без инде тырышабыз. Остазларыбыз бик күркәм генә безгә аңлаталар, төшендерәләр. Һәм инде алдагы көндә шушы алган гыйлемнәребез белән үзебезнең мәхәллә халкын тагы да агарту, ислам диненә җәлеп итү һәм алар белән инде шөгыльләнү өчен бу безгә бик зур инде файда бирә торган бер гамәл һәм дәрес. Безнең инде ай сайын имамнарны җыялар, укыталар һәм дә инде елга бер мәртәбә инде шушы укулардан соң нәтиҗәсен чыгару өчен безнедән инде конкурс формасында үткәрелә. Шуңа күрә инде бу безгә күп гыйлемне истибез. Килдурас авылы Буага 25 чакрым, Күчинкә 15 чакрым ераклыкта урнашкан. Татар буасы янәшәдә генә. Авылда мәчеттән тыш әле үз хуҗалыгы да булган имам өчен юл никадәр кыскарак булса, шул кадәр уңайлырак. Казанга ук барасы түгел бит, үзебезнең район үзәгендә генә. Туган яктан аерылмау да уңай йогынты ясый торгандыр. Мәдрәсә дәресләренә алдан ук чиратка язылалар. Әлбәттә, мәдрәсәнең үз җирендә булуы Буа районы мөселманнары өчен гаять уңайлы. Гыйлем эзләп Кытайга чыгып китәсе түгел. Мөгаллимнәре үзләрендә. Алар арасында хәтта дөньяның дәрәҗәле уку йортларында белем алып кайтканнары бар. Туган ягына кайтканнар. Мондый мөнәсәбәт хәзер һәр җирдә очрамый. Шуның белән буалы кардәшләребез үрнәктә. Бездә инде әлхәмдүлилләһ мөхтәсибәттә дип әйтәбез үзебездә. Безнең мәсәлән көндә атнага 7 көн булгач, без инде һәрбер көндә кичке бер мероприятие уза дип әйтәбез, бер чара уза. Мәсәлән, инде понедельник инде безнең һәрбер понедельник, дүшәмбе көнне безнең саат 7дә волейбол без җыелышабыз үзебезнең мөселманнар белән. Аннан соң инде безнең вторник көнне без инде җыелышабыз бассейнга, мөселманнар җыелыша саат 7гә. Среда безнең шулай волейбол. Аннан соң инде безнең четверг көнне инде атнага бер тәфсир дәресләре бара, 5нче мәхәлләдә муслим хәзрәт, бер яшь хәзрәтебез инде безнең дәресләрне алып бара. Җомга көнне инде без әйттек, монда шушы хаҗилар мәчетендә кичке вакытларда җыелышып, общий бер нәтиҗә ясап, инде шушы атна ничек узды, бер имам килеп вагаз сөйли, вагазлашып торабыз, сөйләшеп, киңәшеп утырабыз. Инде тәкъдимнәр булса, шул тәкъдимнәрне без инде сөйләшеп алабыз, тәкъдимнәрне. Шимбә көнне инде безнең кичке шул ук футбол мөхтәсибәт белән җыелышып, инде мөселманнар өчен без футбол уйныйбыз. Әлеге чаралар Буа шәһәре өчен генә оештырылмый, аларда районның бар мәхәлләсе катнаша. Мондый бердәмлеккә тарихи мәдрәсә даны белән генә ирешелмәгәндер әлбәттә. Хәер, мөхтәсибәт аннан сер ясамый. Эш алымнары еллар дәвамында тупланган. Беренчедән тарихи тәҗрибәгә таянсалар, икенчедән биредә яшьләр командасы тупланган. Әмма алар үзләренә кадәр эшләгән имамнар һәм мөхтәсибләр белән дә тыгыз элемтәдә, һәм бер генә мөселманның да фикере игътибарсыз калмый. Мөхтәсиб утырып кына кешеләрне кабул итеп кенә түгел, инде менә бу мөселманнарның көнен күрергә тиеш, мөселманнар ничек яши бүген көндә, мөселманнар нәрсәгә мохтаҗлыгы бар, алар белән күбрәк аралашу. Без инде сразу менә мөхтәсибәткә килгәч, инде имамнар белән, төрле имамнар белән авылларга җиреп чыгабыз. Мәчетләрдә ничә кеше килә, ник ул мәчеттә әзрәк кеше, мәчеттә нинди җитешлекләр бар, нинди кимчелекләр бар, шуларның барысында узып, нитеп, чөнки инде әгәр дә районда гына, үзебезнең шәһәрдә генә утырып, бер кадәр чикмичә, авылларның хәлләрен белешмичә, имам мөхтәсиб ул эшли алмый ул. Киләчәктә ул аның киләчәге булмас. Шуңа күрә районның барысында бөтен авылларга барып, мәчетләргә инде кереп, инде ничек сөйләшеп, хәтта авыл халкы белән без очрашу ясыйбыз. Айга бер мәртәбә безнең бер авылга барып, инде аларның шушы үзләренең яки мәчеттә, яки клубларында җыелышып, авыллар белән без сөйләшеп утырабыз, вагазлашып утырабыз.
сөйләшеп утырабыз, бәлки инде сораулар бар, чөнки әбиләр бар, алар инде кадер ерак авылларда яши, аларның сораулары бар, телефонын белми, ничек чыгарга белми, мөхтәсиб кем икәнлеген белми, төрле сораулар булырга, төрле мәсьәлә килеп чыга. Менә шуның белән инде барысында бөтен районнарда күп җиргә туры килә инде. Район мөселманнары үзләре дә бик теләп уртак чараларда катнаша. Аларның иң зурысы һәм тагын башкаларга үрнәк итеп күрсәтергә лаеклысы җомга вәгазьләре. Җомга вакытында түгел, кич аерым бер темага багышлана торганнары. Инде менә 2013 елның башыннан бирле халык һәр атнаны хаҗилар мәчетенә җыела. Allah'ın cebine birden kalırız yapışırız, hiç tarkalmağız diye. Buna mındı bagajlarının faydası da şunda, bunda bir bizim mahallegine kelmeyi, şehir boyunca Allah'ın cihirlarlar, yani birden tabir usulü adımı bu elhamdülillah. Din tuturuzda bir dert istep ibare, elhamdülillah eterişiyası kişiye. Kabirler biteli kurka, mescidke kirge kurka. Buna şimdi yerlerge kelmeyi denişler, küre de işette de Allah'ın rahmeti yanargan ikinci kilirge bir jingil bular. Bir jingil bular, sana göre bir faydalı bugün çalışmalar bular. Derslerine İmam Muhtesip İlmir Hazret Hasanov. Hazret Hasanov başlap jiberdi. Шамил Хәзрәт Вәлиуллин буа мөхтәсибәтендә тупланган команданың бер вәкиле. Ул мәгълүмат кырындагы уңыш өчен җаваплы. Benim bu mamada indi benim iş valla birinciden muhtesibet işi. Yani muhtesibinin sımıyı boyunca yardımcısı bulup duram. Hemen derken bizim fotoğrafta, bizim videoda düşürem, bizim etkenlikçi statyada yazamıydı. Birini çara buluğa kalmasın, ticaret varıp, muhtesip koya ihtiyaç şunda varıp, yaki orga varıp, birini interview alıp, tizgine sonra teşerif koyup, statya yani foto, video, reportaj yazıp. Шамил хәзрәтнең эш урыны өендә. Мәхәлләгә риясыз хезмәт итүче кардәшебез шулай уңайлы ди. Бу эшендә аңа бар гаиләсе ярдәм итә. Менә берәр шарадан кайтада бик тиз генә чәен эчеп ала да, мин утырыйм әле, язып алыйм әле дип, шул арада язып та чыга. Язып чыга да, мин инде хатын кызның эше кухняда бетми, кухнядан кирип, хаталарын тикшерәм дә, тәрҗемә итте инде ул рус теленә. Шуннан соң сразу сайтларына куялар инде. Буа мөхтәсибәтенең сайтына куеп бара инде шул. Бик оператив эшли ул. Бик оператив, бик тиз эшли. Минем хушым китә инде укымаган кеше. Шулай оста булгач инде әлхәмдүлилләh. Ярдәм итәм инде моны кая булса да барга кирә булса, мине чакыра инде ул әти барып кайтык ди инде. Без шунай тиздән утырамнан инде чыгып китәбез инде. Авылларга инде йөрибез. Авылларга йөрибез инде шул. Бөтен шун ташлыйм да инде, аның белән бергә барам инде авылларга, шулай йөрибез. Барна барабыз. Шәхси шофер инде сез аны. Да, мин шофер инде, шоферы. Шулай буларак инде, мин шуңа риза шунага. Моннан 32 ел элек Наил абый белән Роза апаның беренче һәм бердән бер балалары авыру булып туа. Сөенеп көткән нарасыең сынау булып дөньяга килгән ата-ананың хәлен моны үзе кичергән кеше генә аңлый аладыр. Ул церебральный паралич белән туды. Менә шул. Ул нәрсә дигән сүз? Ул үзе йөри алмый, ашый алмый дигән сүзме ул? Аның инде бераз җиңелрәк формада булгандыр, наверное. Мин инде шул башта йөрмәде. Инде ул куллары белән әйберләр дә тота алмады. Мин күп дәвалар, ханаларга йөрдем инде. Күп лечит иттем инде аны. Санаторийлар итәм бит. 6 айга калдырайдым, 4 айга елап инде үзем йөрәгемнән изеп калдырган шикелле, йөрәгемне биреп калдырган кебек калдырайдым инде аны. Бик авыр була иде инде. Ну, мин барыбер ышанайдым. Ул булыр, бер йөреп тә китәр, Аллага нитер дип шулай өметләнә идем. Аллаһы Раббыбыз ана кешегә шиксез мәхәббәт һәм көч биргән. Роза апа өчен дә улы Шамил иң матуры, иң батыры, иң булдыклысы була. Әмма ул аны кызганып, караватта гына яткырып тормаган, өйрәткән, өндәгән. Улым кеше әйберенә тимә, акыллы бул дип үстердем. Бер кайчанда кеше янда югалып калма дидем, дусларың күп булсын дидем. Бөтен тишкә бар дидем, мин аны кешеләр янда бул дидем. Сиңа ярдәм итерләр, үзең дә ярдәм итәргә тырыш дип шулай мин анарга үгет нәсихәт бирәм инде шулай. Яклы вакытта да инде динле, тәртипле, тәүфиклы, акыллы бала булсын дип теләдем. Семьясы бызнык булсын дип теләдем. Тәүфиклы балалары булсын дип, менә шул мин Ходай Тәгаләдән нәрсәләр сорадым, алар барысы да кабул булдылар. Роза апа белән Наил абый өчен улларының туры юлда булуы бәхет булган кебек, Шамил дә үзенең язмышыннан канәгать.
Көчне ул Раббым үзе бирә ди. Ә читтән караганда физик яктан көчсез Шамил кардәшебезнең эше дә, тормышы да бер нинди авырлыксыз, җайлы гына бара кебек. O Allah Teala'nın bir бүләгедер инде. Әмма ләкин җәмгыятьтә авыл дип әйтмәс идем. Бөтенесе Кемдән тора ул? Инвалидның үзеннән торамы, әллә инвалид янында кешеләрдән торамы? Инвалидның тормышының җиңеллеге. инвалидның үзеннән тора. Үзеннән. Ул үз аңыннан торамы? Нәрсәдән ул? Үз-үзеңне күрсәтүең, тәрбияле булуың, ата-анаңа, иптәшеңә карата, якыныңа карата булуың, аны бит инде кешедә күрә. Кешедә ишетә күрә, карый. Шамил кардәшебез чыннан да үрнәк. Үзе кебек физик яктан көчсезләргә генә түгел, ә сау-сәламәт кешеләргә дә иман ныклыгы, ихтыяр көче һәм табигый үҗәтлек бергә тупланган шәхес башкача яши дә алмый. Велосипедта йөрергә ничек ул өйрәнәмән иде. Улым әйтәм, егылырсың, бәпкәм дим, биртелерсең дим инде тагын дим, авыр булыр дим инде. Юк әни, аюда бирергә өйрәнә бит ди. Мин ди өйрәнәм ди. Ул аны инде мин эштәйдем, кешеләр анарсың әйтәләр, ай, балаң бигрәк тә үҗәт инде диләр. Егылды, бу өйрәнгәнчә 150 егылгандыр, тора, ул бата, чума, ул кәне яңгырлы, ниде, шәке вакыт иде инде. Барыбер велосипедта өйрәнде бит, йөреп китте бит диләр инде, исләр киткәннәр инде. Мәтәм үзе шулай, тырыш бала булды, тырыш бара булды. Әнисе белән әтисе инде хәзрәт булган Шамилнең әле дә терәге. Хәзер балаларын, оныкларын тәрбияләргә ярдәм итәләр. Моннан 5 ел элек уллары Арча кызын хатынлыкка алып, гаилә кура. Беренче иремнән 2 бала белән киткәч, бик авыр чагымда безне таныштырдылар аның белән. Таныштырдылар да, миннән башта сорадылар, гаилә корып яшәргә ниятегез бармы дип. Мен әйтәм, минем хыялым кичкенәдән бәләкәйдән гаилә белән, тулы матур гаилә белән яшәргә мин теләрим дидем. Шуннан соң безне таныштырдылар. Таныштыргач инде Шамил хәзрәттән миңа нәрсә ошады? Миңа аның ихласлыгы ошады. Менә без беренче күрешеп сөйләшкәч, мин аны карадым, ихлас, чиста кеше дип. Эшкертен кеше түгел инде. Бик ачык, бик ихлас булгач инде, самими булгач, булдырам дип торды инде ул миңа. Мин булдырам, без яшибез, матур тырышабыз. 2 бала белән үзе алырга риза булгач инде, мин әйтәм, альхамдулилла. Ныклы саулыгы белән мактана алмаган Шамил хәзрәткә кияүгә чыккан Лилия ханымның адымын күпләр аңламас та. Ә кем өчендер ул батырлык булып тоелыр. Бөтен кеше бит инде сау-сәламәт кеше белән генә торып бетерә алмый. Сау-сәламәт, матур кеше бөтен кешегә кирәк. Менә бөтен кеше сайлый матурны, сау-сәламәт, тазаны, байны. Мин инде уйладым, шушы Шамил хәзрәтне мин бәхетле итә алсам, шушы аны бәхетле итә алсам, мин аның әти-әнисе риза булса, үзе риза булса, Аллаһ Тәала миннән разый булыр. Һәм дә шушы Аллаһ Тәала биргән гомерне дөрес итеп үткәрергә кирәк. Һәм теге үзең өчен генә түгел яшәү, фақат кемнедер бәхетле итәргә омтылырга тырышырга кирәк. Хәбәр ишетә, ниндидер теләк булу кирәк. Теләк булмаса, үзеңне булмый. Лилия, иптәшем миңа бик ота теләк һәм дә хәбәр ишемдә син булдырасың, син можешь дип әйтеп, һаман мин әндәп торып, ул тагын да күбрәк дәрт исти, тагын да күбрәк эшкә мәхәббәт уята. Тормышының авыр минутларында бу гаиләдә терәк тапкан Лилия ханым балалары өчен бигрәк тә сөенә. Алар гыйбадәтле, тулы гаиләдә иман тәрбиясе алып үсә. Белгечлеге белән журналист ханым хәзер үзен гаилә тормышына багышлаган. Мин инде аңа күбрәк канатлар куярга тырышам инде. Ул инде безнең кайта да шундый вазифа бар, менә мондыйны кушты Илмир хәзрәт, тегене кушты, моны кирәк, тегене кирәк, булдыра алырмын микән, эшлим микән, тотыным микән дигәч, мин аңа күп очракта инде тотын, эшлә, син булдырасың, син бит бөтенесен аңлыйсың, эшлисең, тотын, алын, эшлә, алынмасаң, тотынмасаң, аны булдырачагын каян беләсең, куркам дип кенә утырып. Шуңа ул инде канатланып чыгып чаба инде идән. Шулай гел сокланучы һәм үсендереп торучы булгач, Шамил хәзрәттә әле тагын күпме таулар әйләндерерлек көч табыла. Шуның белән ул Буа мәхәлләсенә дә хезмәт итә. Биредәге хәзерге тормыш аның эше белән тарих итеп языла дисәң дә була. Аллаһ Тәала анарга биргән активлык, анарга Аллаһ Тәала көч биргән бик каты, әлхәмдүлилләh.
Biz аны бөтен җирдә мисал иттереп куябыз аны, әлхәмдүлилlah. Бөтен безнең чаралар, бөтен бәйгеләр, бөтен эшләр безнең инде моны Шамил белән бик тыгыз элемтәдә алып барыла, әлхәмдүлилlah. Хәзер инде без аны тәкъдим иттек, менә администрациягә алар инде кабул иттеләр инде шушы инвалидларның җәмгыяте буенча рәис иттереп куярга аны. Чөнки инвалидлар бик каты күп безнең районда. Алар белән эш алып бару ул инде матди ягыннан түгел, чөнки инде инвалид инде ул ничектер матди ягын аның каруын карыйлар, ярдәм дә итәргә мөмкин, әмма ләкин эштәге як, менә рухи як, аны инде бераз онтабыз аның турында. Аллаһу ла илаһа илля һуәл хәййү ва ла кайюм. Игътибарлырак кеше күрә булыр. Буадагы мөселман кардәшләребез тормышның һәр өлкәсен кулачларга тырыша. Бәлки моның сыры дилбегәне яшьләргә тапшырудадыр. Чөнки алар күрсәтмә буенча түгел, үз ихтыяҗларына таянып эш итә. Шулай булса, куллана торган яңа алымнары да киләчәккә хезмәт итәчәк. Биредәге кардәшләребез данлыклы тарихларыннан музей ясарга теләми. Тормышка кайтарып, нәтиҗәле киләчәк итәселәре килә. Аллаһ Тәала насыйп итсә, безнең бик зур хыялыбыз бар. Балалар өчен махсус аерым дини белем бирә торган, Коръән ял итәргән бер үзәк булдыру һәм шуның өчен махсус бина төзергә ниятлибез. Шушы эштә инде Аллаһ Тәала җиңеллек бирсен, ярдәмчеләрен насыйп итсен. Татарстанның Буа районында яшәүче кардәшләребез башка төбәкләрдәге мөселманнар да аларның эшенә кушылыр дип өметләнә. Һәм киләчәк буынны әхлаклы итеп тәрбияләүдә файдаланылачак бинаны төзешергә ярдәм итүләрен сорый. Исәп-хисап счетын һәм телефон номерларын сез хәзер экранда күрәсез.